данлыклы кешеләр, аларга кереп тормыйбыз, менә болай дип яза ул. Илсур беренчедә укып йөргән елларында авылда чөгендер ташыганда аның әтисенең энесе Наил абыйсы вафат була. Гармунда бик матур уйный иде. Шуның истәлегенә булсын дип, әтиләре Нәҗип аңа хромка баянын Илсурга бүләк итә. Мәсәлән, булган ансамбль без булдырган бик узак сәхнәдә йөрдек һәм инде шушы үзебезнең мирасны, бию сәнгатен, шул инде матур киемнәрне бөтен өстендә инде менә яшьләребезгә, монда эшләүче кызлар да Русалия апа сез безне бит әле биюгә өйрәткәнегез дип, мин аларга бик рәхмәтлемен, исләрендә калдырганга. Соңгы вакытта авыл тарихы белән шөгыльләнәм. Кукмара районының дин тарихын эшлибез. Кукмара тарихчысы Фәрит Вәлиев белән берлектә, ягъни без 75 мәхәллә бар, шул 75 мәхәлләнең тарихын инде Алла Тәала насыйп итсә, менә шушы елны җыеп бетерәбез дип торабыз инде. Һәм берничә шәмәйләр ясау, аларның тарихлары белән таныштыру эшләре алып барыла. Бию сәнгатенә килсәң инде ул милли костюмнар белән Кичәдә утырабыз, бик файдалы, мәгълүматлы, үзебезгә инде бик зур информация ала торган һәм инде алдагы эшебездә куллана торган зур кичәдә утырабыз чынлап та. Бик зур рәхмәт сезгә чакыруыгыз өчен. Безгә кеше торамы, 10 кеше торамы ул илләрдә, мәдәният чараларында, китапханәләрдә, мәктәпләрдә, зур сарайларда без буларның барысын да эшлибез. Көрәштә бара, чигәбез, тегәбез, әйбердә пешерәбез, милли йолаларыбызны да алып барабыз. Bu konkurslarda biz uzdurганга бик сөендек, чөнки bu konkurslarda безнең олы кешеләр түгел, яшүсмер кызлар да бик теләп катнашып, матур кыляулыклар чигеп, безгә конкурска тапшырганнар иде. Без бик сөендек инде менә. Кызлар да матур итеп бизәк төшереп материалны сайладык. Менә шушы 13 хатын кызыбыз белән бергә җипләребезне сайладык, бизәкләребезне бергә төшердек. Һәм нәтиҗәдә бик матур сүлгеләр барлыкка килде. Көрәш, татар көрәше дип әйтик. Менә инде район башлауда ел сайын әзерләнә башлагач Сабантуйга. Ничек инде ат чабыш булмый, ничек инде көрәш булмый. Ул бит безнең йөзек кашыбыз. Менә шулай арасында. Безгә менә нәкъ шушы урында ул бик белеп карап сөйләде. Хакимият башлыгының да фикере булды. Мин әйтмәсем бүген киемнәргә, сәхнә киемнәренә ниләргә катлык дип тормыйлар. Yıllar kullanılan bir tügül. Bunun kadar kalitesi bile etemeyiz. 106 numara bilen 340 kişi çıkış yasadı. Var mı? Uzayında bizim diler. Onda bizden kızlarımız çıkıp beyleri, ebiler indalar. Bunların kiyimleri Stalin vakitinde külmekler. Men şunu çıkkandan soň burulup koytup kitesilerim kiledir. Bu bitkenşi nice yıllar boyu şuşa külmekni kiyip nettilerini zırladılar. Rusya tarafından maddi bulmagan medeni mirasını saklao boyunca konvensiya kabul ettiler. Hem o 2006 yıldan üst kişine girer. 2020 yıl bu məlumatlar boyunca onda 180 devlet kirgen. Lakin ul devletler arasında Rusya, Amerika, Koşma Ştatları, Angliya gibi zor güçlü devletler.